почти застанется. Холыгара өйрәнүләрнең ачылышы 1 минут тынлыктан башланды. Минзәләдәге фаҗигада халык булучыларны шулай искә алдылар. Аннан соң өйрәнүләргә күчтеләр. Они таким образом, что они умещаются в самолет Ил-76 для доставки в любую точку мира в кратчайшие сроки. Хәзерге вакытта без хастахана лабораториясендә түгел, ә КАМАЗ автомобилендә җиһазландырылган махсус мобиль комплекста, ул һәлакәтләр килеп чыккан урыннарда, зур спорт ярышларында һәм башка масса күләм чараларда эшләү өчен ясалган. Монда бактериаль һәм вирус инфекцияләре белән зарарланган биологик матдәләрдән тиз арада анализ ясап, нәтиҗә чыгарып була. Поступает материал через передаточный шлюз. Снизу. Менә анализ аласы материалны шунда китерәләр һәм тиз арада эш башлана. Биредә барлыгы 2 хезмәткәр анализлар ала. Үрнәкләр эшкәртелә, тиешле нәтиҗәдә ясала. Бернинди йогышлы авыру чыганагы да бу лабораториядан читкә таралмый. Саклану чаралары көчле. Әлбәттә, хәзер бу лабораториядә бернинди вирус та, инфекция да юк. Бу өйрәнүләр генә. Холыгара өйрәнүләр Казан Экспода уза, мобиль комплексларның берничә төрен күрергә мөмкин. Әлеге чатыр, ягъни фәнни тел белән әйткәндә, мобиль күчмә лаборатория. Аның эченә үтсәк, аның уңайлыгы шунда ки, 40 минут эчендә әлеге объектны сүтеп җыярга мөмкин. Биредә бөтен уңайлыклар да җиһазландырылган, 2 кеше бер туктаусыз биредә эшли ала. Моннан җылы чыкмый, салкын кермей, ул электр энергиясе белән дә тәэмин ителгән. Биредә коронавирусна түгел, җир йөзендәге барлык авыруларны санаулы сәгатьләр эчендә ачыкларга һәм тиешле чараларны күрергә мөмкинлек бирә. Вот эти 3 машины – это один боевой комплекс. Казан Эксподагы мобиль комплекс эшчәнлеге белән Рөстәм Миннеханов һәм Роспотребнадзор җитәкчесе Анна Попова да танышты. Мондый үзәкләрне теләсә кайсы җиргә алып барырга мөмкин. Электр энергиясе, җылылык белән тәэмин итү җиһазлары барысы да үзендә. Эта лаборатория в зависимости от целей и задач может быть перепрофилирована. Йогышлы куркыныч җирләргә каршы заманча көрәшү алымнары белән 120дән артык санитар-эпидемиология белгече таныша. Бер-берсе белән тәҗрибә уртаклашалар. Алар Россия төбәкләре, бәйсез дәүләтләр бердәмлеге һәм Европа илләреннән җыелган. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, бөтен дөньяда коронавирус таралган чорда мондый халыкара өйрәнүләрнең әһәмияте аеруча зур. По мнению многих экспертов, эта пандемия не станет последней. Безусловно, противостоять угрозе инфекции, не признающей границ, можно только совместными усилиями. Поэтому мы рады, что в учениях принимают участие наши коллеги из ближнего и дальнего зарубежья. Ачылыш тантанасы онлайн һәм офлайн форматта уза. Кунаклар да мондый чараның бик кирәклеген аз сызыклый. Учения, важность которых нельзя переоценить. Бу өйрәнүләрнең бик мөһим булуы көн кебек ачык. Бигрәк тә коронавирус таралу куркынычы зур булган вакытта. Монда бит миллионнарча кешеләр язмышы хәл ителә дигән сүз. Яман җиргә каршы тору чаралары һич шиксез булырга тиеш. Людей во всем мире. Вирус мутацияләнеп тора. Белгечләр әйткәнчә, быел Россиядә һәм Кытайда хәтта кыш гриппының да кешеләргә йогу очраклары теркәлгән. Климат җылыну сәбәпле чирләрнең яңа төрле чыганаклары хасил була. Текущая пандемия заставляет нас извлекать все уроки. Бу пандемия безне күп нәрсәгә өйрәнергә, яңа белемнәр тупларга мәҗбүр итә. Киләчәктә шулай ук яңа төрле куркыныч катлаулы чирдә булырга мөмкин. Реально возможным в будущем. Катнашучылар биологик куркынычсызлык өлкәсендә тәҗрибә уртаклаша, өйрәнүләр 5 көн барачак. Бүген киңәшмәләрдә фикер алышалар. Лабораторий из разных стран. Төрле илләрне тәкъдим итүче мобиль лаборатория хезмәткәрләре бердәм булып өйрәнүләрдә катнашалар, тәҗрибә уртаклашалар. Без моны беренче мәртәбә күрәбез. Бу яңа белемнәр заманча мәгълүмат үзләштерү мәйданы. Все это послужит, безусловно, источником информации. Өйрәнүләрнең гамәли өлеше иртәгә башлана. Бу чара төгәлләнгәннән соң тиешле нәтиҗә ясап, мобиль лабораториялар эшчәнлеге өчен бердәм стандартлар булдырылырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.